Берәрегез источник инфекции булып таратып яту иң куркыныч әйбер, шуңа күрә үзегезне дә саклагыз, башкаларны да саклагыз дип әйтәбез инде без. Шуңа күрә менә бөтен таләпләрне үтәп, монысы рөхсәт бирүләре әйбәт инде әле, менә кичә генә өченче көнне очрашуда без бу турыда сөйләшкән идек, бүген тоже әле ничә кеше булса да безнең эшле була дигән сүз бит инде, шуңа күрә без бер яктан аңа сөенәбез, икенче яктан бер үк Сезнең белән бергә берәр нәрсә китереп чыгармыйк. Шуңа бик сак булыгыз, үзегез дә сакланыгыз, бөтен таләпләрне үтәгез. Ул бит уголовный эшкә хәтле җавапчылык монда бар. Һәрберегез шулай булгач бу җаваплылыкны тоеп эшләс, эш итсәк иде дип әйтәбез инде без сезгә. При малейший шик булуга шалтыратыгыз, әйтегез, чакырыгыз врачларны. Берүк анда теш кергән, пошкырган, температурасы булган кешеләр белән контактта булырга бала күрмәсен, мынау Якларын карап, эшегезне башлап җирбәрегез, Аллага тапшырып, дип әйтәбез инде без. Бүгеннән безнең бит инде чәчтарашларга рөхсәт бирелде, эш урыннарында хезмәтләр, халыкка хезмәт күрсәтүне дәвам итәргә. Ләкин инде һәрбер эшмәкәр белеп торсын иде, бу безгә, сезгә куелган таләпләр бары тик Санитария-эпидемиология таләпләрен тиешенчә үтәгән очракта гына һәм шул ук вакытта сезгә килгән пациентлар үзләре авыру чыганагы булып һәм инде үзегезне чирләтү очрагы булмасын өчен вә шул ук вакытта инде халык арасында авыруларны таратуны чикләү юлларын кулланган очракта гына эшләргә. Безнең бит инде һәрбер Чәчтараш хезмәтен эшләүче куючылар санитар минимумнар үттеләр. Шул ук таләпләр монда инде безнең жесткий куела. Иң беренче сез үзегез чыганак булмасын өчен һәр көнне үзегезнең эш урынында термометрияне алып бара торган дәфтәр, журналыгыз булырга тиеш. Киләсез, температурагызны язасыз һәм инде көнгә өч тапкырдан да ким булмыйча, Эш көн дәвамында, чөнки бер авыручыны хезмәт күрсәткәннән соң сез уже авыру йоктырырга мөмкинсез һәм башка кешеләр дә контактта булып, алар инде изоляцияләнеп һәм инде 14 көн дәвамында медицина дәвалау учреждениесен безнең учреждениесендә контрольдә торырга тиеш һәм инде авырган очракта Хастаханәдә дәвалау үтәргә тиеш. Шуңа күрә ул булмасын өчен ике сәгатькә дә бер тапкыр сез һәрбер урыннарыгызны, креслоларыгызны, өстәлләр, бөтен кайчылар, эш приборларыгызны дезинфекцияләп торырга тиешсез. Һәм шул ук вакытта инде Бу сезнең хезмәт алдан язылу эше белән генә барсын иде, чөнки кеше күпләп сез җыеп, шушы вакыт аралыгында авыручылар булырга мөмкин, авыруны берсенә берсе йокмасын өчен алдан запись булып, запись буенча һәм бер клиенттан соң ун минут вакыт булырга тиеш һәм шул ун минут вакыт эчендә сез шушы бөтен Приборларыгызны, кисү приборларын һәм шул ук вакытта инде өстәл-урындыклар, краннар, чәч юган юу ниләренең, бөтен әйберләр дә дезинфекция үтәргә тиеш. Сезнең эш урыннарында үзләрегезнең перчаткалардан эшләргә тиешсез. Шул ук вакытта маскадан обязательно. Маска инде өч сәгатькә бер алышынырга тиеш. Үзегезнең многоразовыйларны кулланган вакытта инде сез сабынлы су белән юып, аннан парлы үтүкләү үтүкләп көн дәвамында, шуңа күрә эш эш Сәгате дәвамында җитәрлек булырга тиеш. Өч, өчәүме, дүртәүме, ике сәгать, өч сәгатькә алышынырга тиеш булып тора. Һәм перчаткалар тоже дезинфекция, антисептиклар белән һәрдаим дезинфекцияләнеп торырга тиеш. Ул көн дә алышынырга тиеш. Кулланганнан соң инде перчаткалар, маскалар бары тик полиэтилен пакетларга салынып, удаляться ителергә тиеш. Шулай ук чәчләр кебек инде. Һәм медицина күзәтү үткән булуыгыз зарур. Алдан инде сез медосмотр үткән булсагыз, шуның белән эшләргә тиешсез. Бүгенгесе көндә сезнең медосмотр нәтиҗәсегез юк икән, сез эшли алмыйсыз, чөнки сез авыру йөртүче булырга мөмкин. Шуңа күрә безнең хастаханәдә медосмотр үтү возобновляться ителмәде. Медосмотр үтү мөмкинлеге юк, шуңа күрә инде кемнең медицина күзәтү үтелмәгән, алар инде эшләрен эшләми торсалар иде, Без аларга гарантия бирә алмыйбыз, авыру булырга мөмкиннәр. Салонда ике һәм аннан күбрәк парикмахерлар эшли икән, сезнең дистанцияне соблюдать итә торган арагыз булырга тиеш, обязательно не менее полутора метров друг от друга. Һәм инде строго по записи Луиза Махьяновна әйтте, и при просьбе пациента, ну как скажу, клиента, вы должны его в видеоформате ознакомить со своим рабочим местом. Сезгә бөтенегезгә дә постановление 308, 306 от 18 апреля җибәрелде. Ныгытып укып, ознакомиться итеп, тиешле таләпләрне үтәвегез сорала. Чөнки инде монда үзегез аңлыйсыз, үзегезнең тормышыгызны, якыннарыгызның тормышыгызны куркыныч астына куясыз, но, однако, эшләргә кирәк бүгенге көндә, бөтен таләпләрне үтәп эшләвегез сорала. Бүген Татарстанда уже 70 кә кадәр арткан диде бугай бу бер көн эчендә. Шуңа күрә ул безгә килеп кенә, Мәскәүдә кимегән, Татарстанда арта. Шулай булгач, менә булмас дип беребез дә гарантия бирә алмый, тик сакланып эшне дәвам итәргә кирәк. Медосмотрны үтәбез бит инде, шушы җитә торгандыр бит инде ул безнең. Әйе, сез ни буенча санитар таләпләр 302 нче приказ нигезендә елга бер тапкыр үтәсез һәм тиешенчә үтелеп беткән булырга тиеш. Флюорографиянең дә срогы чыккан булырга тиеш түгел. Аңлашылды.